Мин яратам сине, Татарстан, Балканнарың өчен яратам. Күк күкрәп, яшен яшьнәп яуган Яңгырларың өчен яратам. Васыять. Бар офыклар бергә тоташканда, кушылганда бөтен диңгезләр, җыен мәгънәсезлек укшып чыгып, менә моннан, төптән, нигездән, рух савыгып, көч-җегәрен тоеп, йөрәгендә, җаны, аңында Ап-ак тирә-юньдә ап-ак шомырт, ап-ак чәчәк аткан чагында түзә алмас болай һаман да, күкрәгенә сугар, яшим диеп. Сез күрерсез, уйламаганда күк калтырый башлар, таш болытлар эреп юкка чыгар пар сыман. Өр-яңа көн, яңа кояш туар. Ә элгәре моның барсыннан зиндан диварлары ишелерләр һәм чишелеп Богау муенда тәмамланыр дала киңлегендә хөкем сөргән пәри туе да. Бар офыклар бергә тоташканда, кушылганда бөтен нигезләр, яшәешнең бер яккарак авыш үлчәү күрсәткечен тигезләп, кире кайтырмын мин. Сүзсез генә танып алыр мине бу ыру. Салмак кына атлап килгән ак карт. Бик бәхетле чагым булыр ул. Олуг Мөхәммәд. Казан диңгез. Дулкынлана. Ысылдый җилләр. Як-ягына карый-карый, хан бире килә. Җәя кулда, ук җәядә. Кылы тартылган. Төбәп кала. Әмма атмый. Гасыр артыннан. Бу ни бу дип шикләнәдер. Һәм җавап тапмый. Соңгы кабат кайтуыннан үзгәреш шактый. Казан тиңсез. Ду кылана. Мәш килә халык. Ник берсе игътибар итсен, дәшсен тукталып. Күрмәмешкә сабышалар, сизмиләр, юри. Кирмәндә ил көнен эзләп, Дәрвиш хан йөри.